Татар теле минем туган телем. Сөйләшүе рәхәт ул телдә. Шул тел белән сөйлим, шул тел белән көйлим. Милләттәшем булган һәр кемгә. Исәнмесез, кадерле укучыларым? Сезне яңадан татар теле дәресендә сәламләүемә шатмын. Күпме йөрсәк тә җәен, каптыралмадык җәен. Җәен эләкмәсә җәен, язын табарбыз җайын. Хәзер инде утыр яз. Күрәсеңме? Килә яз. Менә шул турыда яз. Укучылар, әйдәгез, бу тизәйткечләрне сез дә кубатлап карагыз әле. Әфәрин, булдырдыгыз бит. Тизәйткечләрдә нинди сүзләр кабатланып килгән дуслар? Дөрес, җәен һәм яз сүзләре. Бу сүзләр турында тагын ниләр әйтә алырсыз? Шул сүзләргә карап, нинди кагыйдә формалаштырырга мөмкин? Әйе, бик дөрес дуслар. Димәк, әйтелешләре һәм язылышлары бер үк, әмма мәгънәләре арасында бер нинди уртаклык булмаган сүзләр икенче төрле аваздаш сүзләр, ягъни амонимнар дип йөртеләләр. Амоним грек сүзе. Омос бер төрле әйтелешле һәм онима исемнәр дигән төшенчәне аңлата. Алар барлык телләрдә дә шактый күп очрый. Мисал итеп, Эркаил Зәйдулланың бер кызыклы шигыренә игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Төштән соң Төхфәт төш күрде. Киштәдә 5 төш күрде. Буе җитмәгәч ул төшкә, әйдә, төш, дип кычкырды. Төш сүзенең нинди мәгънәләрдә куллануын ачыклап китик әле. Димәк, дуслар, төштән соң ул көннең икенче яртысын аңлата, ягъни после обеда. Төш ул без, димәк, йоклаганда күрә торган фильм дип әйтик инде, яисә сон мәгънәсендә. Төш шикләвек төше. Һәм ул төшкә буе җитмәгән. Ул төшкә, ягъни шул урынга мәгънәсендә. Һәм инде 5нче мәгънәсе төш буйрык фигыль. Слезай. Сүзләрнең бер мәгънәле һәм инде күп мәгънәле булуын сез инде беләсез, дуслар. Әмма еш кына менә шушы күп мәгънәле сүзләрне амонимнар белән бутау күзәтелә. Ничек айыра идек әле аларны? Әйтә алырсызмы? Әйе, күп мәгънәле сүзләр бер төрле әйтеләләр һәм үзара мәгънә ягыннан охшаш, бәйләнгән булалар. Мәсәлән, кыңгырау чәчәк һәм кыңгырау сүзен генә алсак, аларда форма ягыннан охшашлык бар. Әмма инде алтын сүзен карасак, алтын куллы, алтын алка, алтын яфрак дип әйтәбез һәм алар арасында мәгънә уртаклыгы бар. Әмма амонимнар бер төрле әйтелсәләр дә, алар арасында мәгънә охшашлыгы юк. Дәфтәреңә яз дип, яз сүзе эш кушуны белдерә. Яз җитте диябез икән, яз ел фасылын аңлата. Аучы төлкене ата, ата кешене хөрмәт итәргә кирәк җөмләләрендә дә ата сүзе белән бирелгән амонимнарда мәгънә охшашлыгы юклыгын күрәбез. Телебездә әйтелешкә һәм язылышка бәйле рәвештә амонимнарның берничә төрен аерып күрсәтәләр. Бездә бирелгән сүз тезмәләрне ниндидер бер уртак билгеләре буенча төркемнәргә аерып карыйк әле. Туп алдым, туптан аттым. Карт аю күрдек, картаю. Ачы торма, урыннан торма. Арка авырта, матур арка. Зур бүлмә, юлымны бүлмә. Сез әзерме, дуслар? Хәзер тикшереп үтик. Димәк, беренче төркем тамыр сүзләрдән генә торучы һәм бер-берсенә охшаш булган сүзләр. Мәсәлән, туп, уен тубы һәм туп ул корал мәгънәсендә. Ат,
ул хайван һәм ат кеше исеме. Һәр чак амоним булып калалар. Булар саф лексик амонимнар дидек. Икенче төркем әйтелешләре бер, язылышлары төрле булган сүзләр. Мәсәлән, карт аю, ерткыч хайван һәм картаю, ягъни улгаю сүзләренә игътибар итәбез. Булары инде амофоннар дип атала. Өченче төркемгә язылышлары бер, әйтелешләре төрле булган сүзләрне кертәбез. Турма, турма. Мондый сүзләрне амографлар дип йөртәләр. Һәм дә инде 4нче төркем билгеле бер грамматик формада гына амоним булган сүзләр, ягъни амоформалар. Бүлмә баш килештәге берлек сандагы исем булса, бүлмә басымны үзгәртеп әйткән чиракта юклык формасындагы буйрык фигыль. Хәзер белемнәребезне тагын да ныгыту максатыннан бирелгән җөмләләрдән амонимнарны табыйк, мәгънәләрен аңлатыйк, дуслар. Түгәрәк өстәлдә көзге тора. Көзге яфрак коела. Амоним сүзләр нинди, дуслар? Амоним сүзләр көзге, көзге. Көзге предмет, көзге осенний. Ләйсән таба тоткан. Марат мәктәпкә таба бара. Бу җөмләләрдә амоним сүзләр таба, таба. Таба предмет, таба в сторону. Табышмакларда да амонимнарны бихисап күп очратырга була. Табышмакларны укыйк, амонимнарны табыйк, дуслар. Минем белән ул адаш. Мин яз айы, ә ул аш. Җавабы ни булыр икән, дуслар? Әйе, май. Май сүзе ничә төрле әйбергә исем итеп бирелгән? Бик дөрес, яз айының исеме һәм ризык исеме. Икенче табышмагыбызны укыйбыз. Ат муенында була, эшләп арыгач була. Каникулга чыккач була. Ял сүзе. Ял сүзе димәк, атның ялын һәм эштән соң безнең ял итүебезне аңлата. Өченче табышмагыбыз, шул сүз белән бер санны атыйлар, суда хәрәкәт итәргә дә шул сүзне әйтеп кушалар. Нинди сүз икән ул, дуслар? 100. Нәкъ шулай. 100 ул сан һәм суда йөзгәндә дә 100 дип әйтәбез. Хәзер укучылар бераз ял итеп алыйк. Экранда амоним сүзгә рәсемнәр бирелгән. Нинди сүз дип уйладыгыз? Дөрес, чаба. Нинди төрле мәгънәләре бар икән бу сүзнең? Йөгерә, пешән чаба, кул чаба. Сезнең бурыч шул сүзләрне хәрәкәтләнеп күрсәтергә. Укучылар, минем кулымда татар теленең амонимнар сүзлеге. Амонимнарны ирәнеп, тикшереп, 1997 елда Флёр Садриевна Сафиуллина һәм Лениза Минхәләфовна Резванова авторлыгында менә шушы татар теленең амонимнар сүзлеге басыла. Амонимнар матур әдәбиятта бик үзенчәлекле стилистик чара булып йөриләр. Алар нигезендә телдә каламбурлар, ягъни сүз уйнатулар барлыкка килә. Әмма экрандагы бу 2 юллык шигырьләрнең амонимнары төшеп калган икән. Аларны табып, урыннарына куя алырбызмы? Карбыз белән мин бик тату, рәхәт аның тәмен тату. Пешән чабарга чык,
Кибеп беткәнче чык. Сүндермәс өчен утын, өстә учакка утын. Күлмәгеңә төшкән тап. Кай җиреңдә эзләп тап. Амонимнарның мәгънәләренә төшенеп бетмәгән чиракта көлкеле хәлләргә дә калырга мөмкин укучылар. Шуңа күрә амонимнарны куллануда бик игътибарлы булырга кирәк. Сез молодцы, булдырдыгыз. Хәзер белемнәребезне ныгыту максатыннан сезгә тагын бер бирем тәкъдим итәм. Бирелгән амоним сүзләр белән җөмләләр төзергә кирәк булыр һәм сыйныфташларыгыз белән дә уртаклашсагыз иде. Әмма шуны онытмагыз, дуслар. Бер итеп күрсәтә күзләр, бу сүзләр төрле сүзләр. Шулай итеп, амонимнарның төп үзенчәлеге булып, алар арасында мәгънә төшенчә уртаклыгы булмау, төрле сүз төркеменә карау, аваз төзелеше һәм тышкы формалары белән тәңгәл булу санала. Амонимнар телнең табигый халәтен чагылдыралар. Телнең үсеш нәтиҗәсе булып торалар. Сезнең дә һәр вакыт үсештә булуыгызны теләп, әлегә саубуллашам, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.